Хайырлы көн, Татарстан. Хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 2 март, сишәмбе көн. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәефләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Алдагы минутта шул турыда булыр. Һәр елның 2 мартында иң үзенчәлекле бәйрәмнәрнең берсе – халыкара шырпы көне үткәрелә. Россиядә беренче шырпылар 1830 елда чыга башлый. Шырпылар бүгенге көндә төрле булалар, ләкин озынлыклары стандарт төгәл 5 см булырга тиеш. Бүген компакт дискның туган көне. 38 ел элек 1980 елның 2 мартында Бетховенның 9-нчы симфониясы язылган компакт дискны тәкъдим итәләр. Ул вакыт өчен бу чын сенсация була. Бары бер гасыр эчендә фонографтан алып дискка кадәр үзгәреш юлы үтелә. Тапшырубызны татар йөзе рубрикасы белән дәвам итәбез. Бүгенге чыгарылышта язучы Рабит Батулла 30-нчы елларда һәлак булган язучылар турында сөйләр. Исән саулармысыз, хөрмәтле туганнар. Менә без тагын очраштык. Без татар йөзе дигән тапшыруыбызны дәвам итәбез. Менә бу Совет Татарстаны язучылары дигән китап. Монда бик күп язучыларның һәлакәте турында сүз бара. 37-нче, 38-нче 30-нчы елларда һәлак булган язучылар, татар язучылары. Сугышта һәлак булган, сугышта катнашмаган татар язучысы булмый. Умар Гали 0-нчы елны туган, 54-нче елны төрмәдә үлә. 2 тапкыр алалар аны. Bir gayipsizge Umar Gali bik әші тәнқитші була, тоғыры тәнқитші була. Düşmanları көп bulgandır көрәсің. Аны име бандитлар белән бергә жабалар. Һәм bir криминал авторитет аны башына балта чабып һәлак итә. Аның хатыны Хәрирә ханым да төрмәдә утыра, бик узак еллар төрмәдә утырып, 2 аяксыз кайта. Мин аның белән күрешеп сөйләштем. Ул да репрессия корбаны. Махмуд Галау 38-нче елны атып үтерелә. Романчы. Берничә роман калдырган кеше. Махмуд Галау да нахак утыра, әләкләү буенча утыра төрмәдә. Һәм аның башына җитәләр 38-нче елда. Мансур Гаяз дигән язучы сугышта һәлак була 43-нче елда. Шулай итеп, бик күп Муса Җәлил дә бар. Салих Батталның туганы да бар. Башын балташа белән чабып үтерәләр аның. Önesen Musa Jalil'de imperski sutta başın çabuk üzerine buyururlar. Ben şulay ettirip bütün üstünde son yaptırıp bulmayın. Şimdi Tinçurin bundayım, facialı yazmış bilen. Toktaş'ın hali de şınlıkta bir facialı bula. Anı türmege almıyorlar. 30 yaşta ölüp kutula. 30 yaşta. Eğer de ol indi 37-nче yıla kelip jetken bolsa, men Toktaş'ını көз алдына китере алмас идем. Аның düşmanları бик көп, чөнки ул бик популяр, шагыйрь буларак. Нәкъ Исәнбәт, Гадил Кутуйлар бик популяр булалар. Аларның düşmanları көп. Булалар барсын да төрмәгә ябалар. Гадил Кутуй да төрмәдә утыра. Нәкъ Исәнбәт та төрмәдә утыра. Гадил Кутуй инде чыдый алмагач име гариза биреп сугышка китә. Шунда һәлак булып кала Польша җире. Да ята ул име. Менә шушындый фаҗигале язмышлар. Инде
Allah'ım saklaсын, келешекте илге мындай афат келе көрмесін иде. Деп біз тапшыруыбызны тәмамлайбыз. Исен сау қалыңыз. Хәерле көн Татарстан тапшыру алып баручылар белән бергә хатын-кызлар бәйрәме алдыннан тәмле аш-су пешереп, бизән үсреләренә төшенерсез. Кызыклы кунак та була. Карамый калмагыз. Тур эфирда хәерле көн Татарстан тапшыру матур көн күтәренке кәефләп дәвам итәбез. Россияның һәм Татарстанның халык артисты Наиләгә Шәйхетдинов әгәр дә исән булса кичә 80 яшын тутырган булыр иде. Кәрим Тинчурин исемендәге театр сәхнәсендә 50 ел хезмәт итеп, 200-дән артык роль тудырган, яраткан артистыбызны без аның кызы Миләүшә Шәйхетдинов белән искә алабыз. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез Миләүшә? Исәнмесез, хәерле иртәләр. Бик шатбыз сезне беренчедән үзебездә күрергә. Рәхмәт. Мин дә бик шат әтине искә алып, мине чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Наил абый 50 ел бер сәхнәдә хезмәт иткән. Бу искиткеч сан шулай бит. Әлбәттә инде тамашачы тарафыннан ул үтә дә яратып карый торган артист иде. Үзе Наил абый үзенең сәхнә тормышыннан канәгать булган микән? Бик канәгать дип уйлыйм. Чөнки әтинең бер кайчанда рольсез утырганы булмады. Ул баш рольләрдә уйнады. Ул елларны бит әле бригадалап эшлиләр иде. Алар бер спектакльне, мәсәлән, 40 көн, менә 40 көн эчендә уйнарга мөмкин иде. Без, мәсәлән, хәзер стационарда утырганда 10 спектакль, 12 спектакль уйнарга мөмкин инде бер артист. Алар көндә спектакль уйныйлар иде. Шуңа күрә һәр вакытта да формада булып торды. Аннары соң аның баш рольләре күп. Халык танылган рольләре бик күп. Хуҗа Насыртдин, Гайфи бабай, Хаҗи әфәнде Иләнә, башмагымдагы рольләре. Шуңа күрә ул бик канәгать иде рольләре белән дә, тормышы белән дә. Ни өчен ул артист һөнәрен сайлаган икән? Мин аны уйлыйм да, безнең әби бик җыр телле иде. Аннары соң ул бик матур итеп бәйтләр укырга ярата иде. Әби бик кызыксынучан иде. Безнең әби авылда торса да, Казаннан еракта булса да, әби безнең чыгып китәргә яраткан авылдан, мәсәлән, сугыш вакытында бабайны күрер өчен ул менә аннары соң Себергә, сугыштан соң Себергә дә барып кайткан, Украинага барып кайткан, бер сүз русча белмичә кызын күрер өчен. Ул гел йөрергә һәм дөньяны күрергә яраткан. Миңа да әти менә әбигә ошагандыр, бабайның да чалымнары бар. Ләкин дөньяны күрергә, җырларга ярату менә шунардан киләдер дип уйлыйм. Бездә эзек бар, Наил абый бездә булган. Шуны бергәләп карап китик. Otur. Hadi otur. Otursun. Men haliga eshitib qoldim. Sen Jihongir Hazrati bilan shartnoma yozishdingmi? O'tiy olmasang ul sening boshingni kesashakmini? Benim başımda kiseler de senin kuyruğuna takıp jiberler. Ay Allah, nishlab bo'lmasishga olmasang, eshakdan 10 yil o'qib mulla bo'lgan kim ko'rgani bor. Shu yashimda sensiz qolib taxtda yolg'iz boshib o'tirayman endi men hozir. Ay Allah. 10 yıl içinde varır birimiz üleşek. Ya men, ya Jihongir, ya eşek. Demiş. Qurayli. Bulay bo'lgan Jihongir Hazrati sening boshingni kesolmaydi. Başımda kistirip, şurada güzel kuyruklu hatırımda jılatıp, yalnız kaldırıp gitemli sayıldım. Deysi Qurayli. Ming'a bunda borsa da saray yıldızı deyip kışkıralar. Şunun da şulay mı? Sen andımın digine tügüyor, kuyruklu yıldız, kuyruklu. Qurayli deysi, ana Hamad kile, ming'a tezgina salvini tavib bersin. Hamad deysin mi? Kaldır hele, sen o Hamad ne? Kaldır hele. Nishlab deysi? Bırlele, bırlele. Men bu külmeğinin artını bir de kırmadım ben. Bırlele deyim, bırlele deyim, bırlele. Tıkırayırık gidelim, tıkırayırık. Senin bu külmeğinin aldından ortama dururken barale, bilmiyorum, barale. Икесе халык күңелен яулап алган артистлар күңелле менә бүгенге көндә карап утырулар аларны шулай бит. Сез дә Миләүшә әтигез юлыннан китеп артист һөнәрен сайлагансыз. Наил абый мага ничек карый иде? Бик авыр юлларны күреп 2 яшьтән мин дә гастрольдә булсам да, ничек артист тормышының җиңел булмаганы, сәхнәдә генә матур күренеп, тормышта бик җиңел булмаганын белсәм дә, мин менә
Үзеннән үзе ничектер кереп киттем инде шул дөньяга. Ул вакытны менә мин укуны бетергән, тамамлаган вакытта Марсель абый белән Фәрит абый Бикчентаев җыйдылар курс менә институтта. Шуңа күрә мин ничектер әти миңа бирде шул белдерүне. Мин аны укыдым да, барып карыйм әле нәрсәләр ничек җыялар икән, ничек кызык микән дип бардым консультацияларга аларга инде. Шуннан кызыгып китеп барып сорадым. Сез мине аласызмы соң дим. Алмасагыз мин университетка китәм. Әйтегез миңа консультация вакытына, талантым бармы, юкмы? Белмим, инде аптырап калдылар, килеп карагыз имтиханга дип. Юкмы әйтәм, миңа сез алдан әйтегез. Алмыйм дисәгез, мин башка университетка китәм дидем. Шуннан әти әйтә, талант, бу талант һәм эшләр куярга кирәк, көч куярга кирәк, хезмәт итәргә кирәк, 99% эшләргә кирәк, үзеңне тырышлыгың белән генә артист булып була дип. Һәм ул минем кергәнемә дә менә әйтә алмыйм, сөенде дә, кайгырды дип. Аннары соң инде менә бабайның әйткән сүзе бар, әтинең әтисенең, Шәмшетдин бабайның. Сәхнәдә кеше көлдерсәң дә, тормышта кешене көлдермә дип. Шуңа күрә безнең әти менә тормышта кешене көлдермәде, мин дә менә бабай әйткән сүзләргә тугрылыклы булып каласым килә. Сәхнәдә кеше көлсә дә, тормышта үзеңне итәгатьле итеп тотарга дип. Гаиләдә ниндирәк кеше иде? Без инде сәхнәдә генә күреп беләбез аны. Гаиләдә менә ниндирәк, ничек үзен тотадыр? Сез аны искә алганда менә беренче нинди сыйфатларын искә аласыз? Әти бик ягымлы иде ул. Каты итеп бәрелеп әйтә торган кеше түгел иде. Ул менә матур гына, дөрес эшләмәсәң дә әкрен генә әйтә торган кеше иде. Аннары безнең өйдә бөтенесе әби бабайлардан шулай калган. Чәй эчкән вакытта бөтенесе сөйләшеп, көлешеп, шаярып, озак итеп чәй эчәргә ярата идек без. Хәзер дә әтине искә алып шулай озак итеп чәй эчәбез. Һәм без бар булган сүзләребез, менә бөтен тормышны сөйләшеп утырырга ярата идек. Шул менә иң кадерле мизгелләр минем өчен әти белән. Сәхнәгә әйләнеп кайтсак, Наил абый сезне сәхнәдә күреп, үзенең менә бәясен бирә идеме? Кызым, менә бу уңышлы ролең булган, ә монда менә җитешсезлекләр бар дип. Әти тәнкыйтьләми иде бер кайчанда, тәнкыйть итәргә яратмый иде. Ләкин менә сүз аңлашылырга тиеш дип, ишетеләсеңме? Иң беренче чират ул әйтә иде, ишетелдең, аңладым сүзеңне. Арбалы хатыннарны уйнаганнан соң инде спектакльдә мин сине бу юлы тамашачы буларак карадым, кызым. Мин инде хәзер синең өчен борчылып, ул беренче караганда кулларын тешләп бетергән, мине караган вакытта борчылып спектакльдә караганда инде. Асыл ярда мин икенче курста беренче мәртәбә сәхнәгә чыккан идем, бик борчылган инде. Аннары соң арбалы хатыннардан соң инде ул миңа әйтте, мин хәзер кызым ышанам, син өчен артистка булдың дип әйтте. Сез чыннан да бит өчен артистка. Сезне халык шул кадәр ярата. Без сезне сәхнәдән күргәндә шатланып, шул кадәр менә яратып утырабыз, сезне карап менә чын мәгънәсендә әйтәм. Рәхмәт, рәхмәт. Бездә Миләүшә тагын бер өзек бар. Бик матур өзек. Әйдәгез тагын шуны карап китик. Әти, жүнрәк кылан инде, жүнрәк кылан. Нәрсә? Әллә миңа кочаклашырга ярамыймы? Никах укыткач кочаклашырсың. Никах укыткач кочаклашып кына калмабыз инде нәрсә? Бигрәк яксыз кыланна. Әти, никах укыта бит кочаклашып утыруына түгел. Мәрьям апаның гөрҗире бик зор булышарсың. Buluşum. Gün sayın bir yartı koysa обязательно buluşalım. Öyle bir şey var. Beni yartı durmasın Nerede burada sana? İşlemişmezke, kişileştim, bugün deştim, irtegeleşim. Meryem Hanım bile parlamışız. Hazır pitbullu. Nerede yaşasın dağı? Песня петь буду. Canımını bir kurganda kulübek Allah iyile. Al kulübekli canımlık iyilene balla iyile. Meryem Han. Kileli. Bir üvüşi. Siz
бит әйткән идегез, Миләүшә, әтине сәхнәдә күргәнче үк аның тавышын ишеткәч тамашачылар алкышлый башлыйлар иде дип. Мин менә шуларга шаккатайм. Әти бит әле бер нәрсә дә эшләмәде, халык инде көлә кул чаба дип. Аның тавышыннан танып алалар иде аны халык тамашачы. Әлбәттә, инде Тинчурин театры бу истәлекле вакыйгадан читтә кала алмаган. Наила бинанда да искә алып киткәннәр һәм бүген дә искә алачаклар. Шулаймы? Әйе, без кичә менә яшьләр дә, олылар да, әтинең сәхнәдәш дуслары Зөфәр абый, Ләлә апа җыелышып, кичә менә шундый туры эфир үткәрдек әтинең турында искә алып. Шундый әти исән булса, анда бөтен Чирмешән районыннан халык килер иде, тамашачы, туган яклар инде әтинең дә, әнинең дә. Аннары соң халык менә соңгы мәртәбә 70 еллыгын үткәргән вакытта халык урамда әле калды. Ничек 2 көн үткәрмәдек икән дип әйттеләр театрда. Менә бик ярата иде аны тамашачы. Ә бүген дә Бүген аны спектакль алдыннан, аның менә соңгы чыгарган, премьер итеп чыгарган спектакле Алмагачларым спектаклендә, аны шулай аның коллегалары, сәхнәдәш дуслары аны искә алып, спектакль алдыннан шулай ук искә 80 яше турында инде сөйләйләр, искә алалар. Әйе. Өстәлебездә китап та ята шулай. Бу 75 яшьлегенә иҗат ителгән китап. Әйе, без моны әти исән вакытта үзенә китап чыгармады. Мин ди үзем өчен бер кайда сорап йөри алмыйм инде диде. Кемгә кирәк, менә без әни белән башладык бу эшне. Әнинең җыелган күп иде. Аның турында газетлар, журналлар, фотолар, әни барсында җыеп бара иде. Шуны без менә Илдар Кыямовка тапшырдык та. Монда журналистларның да, туганнарның да, аннары соң коллегаларның да, безнең гаиләнең барсының да менә туплаган әти турында мәгълүмат, статьялар, матур хатирәләре, фотолар барсы да бар. Кызганыч, беләсезме, менә тапшыруга әзерләнгәндә мин материаллар эзләп карадым, Миләүшә. Интернет, социаль челтәрләрдә бер кайда да юк Наила абый турында мәгълүматлар. Бу безнең өчен бик зур файдаланыр өчен алдагы көннәрдә бик яхшы. Мин аны сезгә бүләк итәм шуңа күрә. Кабул итеп алабыз, рәхмәт ясын. Истәлеге булсын. Шулай булсын. Әйе. Инде Наила абыйның якты истәлеге чыннан да безнең күңелләребездә бик озак еллар сакланыр дип уйлыйм инде. Ә инде театр тарихына һичшиксез аның исеме шулай якты исемнәр белән язылып кирип калды. Бу инде мәңгелеккә. Рәхмәт сезгә. Дуга булып барсын. Барлык рухы шат булсын. Сезгә бик зур рәхмәт бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Рәхмәт. Уңышлар телибез сезгә, иҗади уңышлар. Хатын кыз буларак сезгә уңышлар телибез. Алдагы көннәрдә сезне шулай студиябызда кунак булып көтеп калабыз. Рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә. Атнагыз файдалы, көнегез матур үтсен, ә иң мөһиме яз күңелегездә булсын. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.